بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد biz Ramazan ayı hadislerin devam ediyoruz ve elhamdülillah Allah Teala her başımızga da Ramazan ayında tutkan urazalarımızı kabullardan kılsın ve şu Ramazan ayında tutkan urazanın ecrini indi biz bilemiz, işittik, okuduk, söyledik. Ama dağın bir hadisini de bile bildirtesi kelgeni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Müslim jinatında keletiren sahih hadiste men sama Ramazana di. Kim Ramazan ayında ulusunca uraza tutup şaha ekendi. Hem Ramazan ayından soň indi ay keleli bizden Әйе, Шәвәл айы килә. Шулай бит Рамазан бетү белән, Гаетнең беренче көнен айны күрү белән Шәвәл айы башлана. ثم أتبعه ستا من الشوال ди, аннан соңыннан ди, Рамазан айы тулысынча камил рәвештә тотып бетерер икән ди. Анда шарт ثم ди, аннан соңына ди, Шәвәл айында да 6 көн ураза тотса ди, فكأنما صام الدهر كله. Ул ди bir ел ураза тоткан әҗер алачак ди. Карагыз, нинди кичкенә генә гамәл, әмма нинди зур әҗер, нинди зур савап. Әмма шарт Рамазан айы тулысынча тотар. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, кемнең Рамазан айында бурычлары калды икән, сәфәргә чыгу яки авыру сәбәпле, мәсәлән, 3 көн калды, бер атна башта каза кылырга кирәк шушы Рамазан айы калган бурычларыбыз, яки хатын-кызларның инде күрем вакыты булырга мөмкин, шулай бит, яки башка төрле гозере, башта шушы казаларны тотып бетерә кирәк. Аннан соң инде Шәвәл айына керү белән 6 көн яки рәттән, яки наралар, яки атнага икешәр тотып инде. Иң мөһиме шушы Шәвәл айында 6 көн без ураза тотабыз икән, безгә Аллаһ Субханаһу ва Тааля тагын зур мөмкинчелек бирә эшләргә шушы 1 еллык әҗерне алырга. Ни өчен Аллаһ Тааля безгә чакыра, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисләре, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе күрсәтеп калдырды, инде нәфил, үстәмә уразалар тотарга. Чөнки безнең фарыз уразасында кимчелекләр китә. Без аны инде алганы әле фитр садакасында да шулай бит. Менә намазның да бар сүннәтләре, бар фарызлары, бар нәфил намазлар. Шулай бит үстәмә духа намазлары, тәһарәт намазлары. Ни өчен шушы сүннәт намазлары, шушы нәфил намазлар, нәфил уразалар, сүннәт намазлары кирәк. Чөнки кутси хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хадисендә әйтте, бу безнең Абу Дауд җыентында килә. Кала Раббу Субханаһу ва Тааля, Аллаһ Тааля әйтә, кыямәт көнендә әйтәчәк: "Унзуру һәл ли абди мин татавва". Минем шушы кылымның ди үстәмә берәр, үстәмә нәфил амәлләре бармы? Һәм нәрсә фәюкаммил биһа ма нақаса мин фарида ثم يكون سائر عمله كذلك ди. Фарыз гамәлләрнең кимчелекләре, җитешсезлекләре шуның белән каплансын ди. Шуның белән инде камилләнсен ди. Ягъни безнең менә фарыз уразалары тотканда төрле җитешсезлекләр булырга мөмкин, шулай бит. Һәм менә Аллаһ Тааля әйтәчәк, шушы җитешсезлекләрне камилләштерергә карагыз ди, аның шушы нәфил, үстәмә, сүннәт намазларына, сүннәт уразаларына. Шуңа күрә менә бу безгә үстәмә уразалар тоту Рамазан аенда гына түгел, әмма дүшәмбе, шәмбе, һәр айның тулы ай вакытында 13, 14, 15, һәм инде менә шушы Шәвәл айлары, Арафаның 10-нчы көнендә, Зулхиҗҗаның 1-нче көнендә, һәм Ашура көнендә шушындай үстәмә нәфил уразалар тоту безнең шушы җитешсезлекләрне каплый икән. Бит инде безнең тегештә эшләгәндә дә берәр нинди эшебезне камил рәвештә эшләп бетермәсәк, шулай бит берәр нинди начар эшләсәк, яки анда брак ясап куйсак, заводта безгә әйтәләр:
Давай калып өстәмә эшлә, без шуңа гафу итебез, кичерәбез дип. Яки кешедән берәр нәрсә алып тордың ди, берәр инструмент алдың ди, аны ваттың ди, я берәр нишләттең ди, нишли? Әйдә, я яңаны алып бир, я рәтләп бир. Ягъни шушы кимчелекне кайтарырга кушалар. Һәм менә безнең шушы нәфил уразаларда шулай кимчелекне нишли? Каплый, сөртә. Юк, шуңа да Аллаһ Тәгалә тәүфыйк бирсен безгә. Шәүвәл аена кергәч тә шушы 6 көн уразаны тотып, 1 ел ураза әҗерен алырга Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфыйгын бирсен. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.